Чаваш челги бурчухне тынже путмейн. Кодаму мелис, истяму И туған тіл, и матур тіл, әткәм әнкәмнең тілі. Исәнмесез, сіз Татарстан 24 телеканалында туған тіл тапшуын қарайсыз. Сізнің білән Гөлүсә Сыңғаттулина. Бүгінгі тапшу Рәшит Вахапов исемендәге халыкара татар җыры фестивале. Фестивальнең татар җыр сәнгатенә керткен өлеше һәм быелгы лауреатлар хакында. Безнең республикабыз җыр фестивальләренә, бәйгеләргә аеруча да бай. Бу халкыбызның җыр сәнгатенә булган мәхәббәтеннән, хөрмәтеннән килә торгандыр. Чөнки тамашачы ихтыяҗы булмаса, җырчыларны үстерүнең дә мәгънәсе булмас иде. Талантлы яшь башкаручылар шактый күп. Аларга бәйгеләрдә югары бәяләнеп, үзләрен күрсәтү бик мөһим. Чөнки бу киләчәктә зур сәхнәгә, киң иҗат дөньясына юллар ачарга ярдәм итә. Без фестивальләр, конкурслар аша Россия һәм дөнья күләмендә танылган башкаручыларны да беләбез. Бүген без әйткәнебезчә Рәшит Вахапов фестиваленә тукталырга булдык. Фестивальгә нәкъ менә әлеге мәшһүр җырчының исеме бирелү очраклы гына түгелдер. Илһам Шакиров әйткәнчә, Рәшит Вахапов татар дөньясын тетрәндергән бөек легендар җырчы. Чыннан да ул татар эстрадасы башкаручылары арасында зур дәрәҗәгә ирешә һәм халык мәхәббәтенә лаек була. Әлбәттә, аңа кадәр дә эстрадада җырчылар булган. Тик аларның берсе дә Рәшит Вахапов кебек үз иҗатында бер юлы төрле юнәлешләрне берләштерә алмаган. Татар әдәбиятының аксакалы Гомәр Бәширов үзенең бер мәкаләсендә булай дип яза. Әгәр Рәшитнең җыр иҗатына тулысынча төшенсәң, эстрада җырларының үсешен нәкъ аның иҗатыннан башланганын аңлыйсың. Беренче булу җаваплыгы ул гаять катлаулы, сынаулы юл. Бар тик сынатмаучыларның юлы гына мәңге дәвам итә. Җырчы башкаруында халкыбызның Уел, Кара Урман, Галия Бану, Зөләйха, Нурия, Рәйхан, Гөлҗамал җырлары һәм композиторлар Салих Сәйдәшев, Мансур Музафаров, Җәүдәт Фәйзиләр язган җырлар популярлык казана. Дирижер, профессор Фуат Мансуров Рәшит Вахаповны легендага тиңли, һәм ул булай ди. Вахаповны хаклы рәвештә профессиональ татар җыр сәнгатенә нигез салучыларның берсе дип атарга мөмкин. Рәшит Вахапов исемендәге халыкара татар җыры фестивале 2004 елдан бирле уздырылып килә. Бу көннәрдә Казанда фестивальнең быелгы гала-концерты узды. Киләсе сюжетыбыз шул хакта. Рәшит Вахапов исемендәге халыкара татар җыры фестивале быел 20 еллык юбилейын билгели. Шушы дәвердә ул халкыбыз арасында танылу алган, күңеленә кереп урнашкан җәүһәргә әверелде. Быел безнең бөек җырчыбыз фестиваль исемен йөрткән бөек җырчыбыз Рәшит Вахаповның 115 еллыгы. Бу чара шул зур юбилейга да багышлана. Чөнки быел бөтен татар дөньясы буйлап Рәшит Вахапов юбилеена багышланган бик күп чаралар багыра. Татар дөньясында быел Рәшит Вахапов елы дип әйтсәк тә була. Бу беренче. Икенчесе менә бүгенге гала-концерт белән без Вахапов фестиваленең 20нче сезонын башлап җибәрәбез. Безгә инде узакламый 20 яшь тула икән. Киләсе елның май аенда шул юбилейга багышланган зур грандиоз гала-концерт булыр дип өмид итәбез. Һәм тагын бүгенге чараның иң зур үзенчәлеге шунда быел без Рәшит Вахапов исемендәге яшь башкаручылар конкурсы нәтиҗә ясыйбыз. Аның лауреатларын тәкъдим итәбез. Әлеге фонд фестиваль татар җырын, татар моңын танытуны гына түгел, Рәшит Вахапов иҗатын мәңгеләштерүне дә максат итеп куя. Бөек җырчы үзе дә иң зур бәхет дәвамчыларың булуда дигән бит. Җырчының исемен мәңгеләштерүнең иң үтемле юлы ул аның мирасын саклау. Әгәр дә Рәшит Вахаповның җырлары яши икән, димәк, аның исеме дә яши дигән сүз. Рәшит Вахаповның җырлары яши. Менә алар бүгенге менә шул конкурста да бик күпчелеге Рәшит Вахапов репертуарын башкара. Һәм шундый фикер әйтергә мөмкин, Рәшит Вахапов җырлаган җырларның 90% инде бүгенге термин белән әйтсәк, бүгенге көндә дә хит булып яши.
Шулук Әлфияны алык, шулук Нурияны алык, шулук Галия Бануны алык, яшьлекне алык, таң аткандан алык. Алар бар Рәшит Вахапов репертуары. Бүгенге көндә дә яшьләр иҗатында дәвам итә. Гала концерттан соң Вахапов фестивале лауреатларын туплап Баку, Ташкент, Алматы, Уфа, Санкт-Петербург, Мәскәү, Түбән Новгород кебек зур шәһәрләр буйлап сәяхәткә чыгачак. Милли моңнарга сусаган милләттәшләребезне сөендерәчәк. Яшь башкаручылар конкурсына иң төп критерий ул югары профессионализм. Безнең конкурсның шартлары бик кырыс. Ул бит Рәшит Вахапов исемендәге конкурс. Димәк, югары профессиональ дәрәҗәгә ынтырга тиеш дигән сүз. Бу репертуар җәһәтеннән дә һәм бу башкару сәнгате җәһәтеннән дә һәм географиясы дигәннән, менә сез бүген күрерсез, безнең фестивальгә Татарстаннан кала, башка бик күп төбәкләрдән, хәтта чит илләрдән, әйтик, безнең иң төп җиңүчеләребезнең берсе Үзбәкстан егете. Һәм тагын бер җиңүчебез Башкортстан Республикасы җырчысы. Бу инде әлбәттә фестивальнең географиясының киңлеге турында сөйли. Рәшит шын мәгънәсендә халык җырчысы, халыкчан җырлау устасы иде. Дип бәяли аны җырчы Фәридә Кудашева. Халык көйләрен башкаруда Рәшит Вахапов үз стилен, үз мәктәбен булдыра. Рәшит Вахапов фестивале соңгы елларда татар җыры дөньясындагы иң саллы вакыйгаларның берсенә әверелде. Ул тамашачыларга Рәшит Вахапов, Илһам Шакиров, Хайдар Бегичев, Сара Садыкова, Фәридә Кудашевларның традицияләрен дәвам итүче яшь йолдызларны ача. Татар телен, рухын, мәдәниятен саклап калуга зур өлеш кертә. Фестиваль җир шары буенча атлый. Финляндия, Швеция, Германия, Польша, Литва, Эстония, Казахстан, Кытай һәм Америка Кушма Штатлары сәхнәләрендә татар җырлары, татар моңы агыла. Россиянең Казан, Мәскәү, Екатеринбург, Санкт-Петербург, Түбән Новгород, Ижау, Самара, Ульян, Пермь, Уфа шәһәрләре халкы фестивальдә катнашучыларның чыгышларын зур түземсезлек белән көтә. Конкурсның максаты халыкчан башкару, академик вокал, эстрада җыры һәм инструменталь башкару өлкәсендә яңа талантлар эзләү һәм аларга ярдәм итү. Төрле елларда фестивальдә татар җырчылары һәм башка милләт вәкилләре дә катнашкан. Конкурсның лауреатлары бүгенге көндә сәнгатьтә югары үрләр яулаган, зур сәхнәләрдә чыгыш ясаган шәхесләр. Филус Кахиров, Руслан Сәйфетдинов, Рәнис Габбазов, Алмаз Хусәйнов, Айгөл Хисмәтуллина, Айгөл Сагынбаева, Артур Исламов, Илюся Хужина, Марсель Вәгизов, Сәйдә Мөхәммәтҗанова, Рөстәм Насыйбуллин һәм башка бик күпләр фестивальнең җиңүчеләре исемлегенә теркәлгән. Киләсе сюжетыбызда фестивальнең быелгы нәтиҗәләре турында сөйләүне дәвам итәбез. Вахапов фестиваленең катнашучылар өчен таләпләре җиңелләрдән түгел. Биредә бары тере тавыш, югары профессиональлек сорала. Эстрада теләгән һәр җырчыны кабул иткән чорда Вахапов фонды яшь җырчылар арасында югары планка куя. Бик күп талантларны күтәрә бу фестиваль. Бик күп яшьләргә канат куя. Шуңа күрә дәген монда инде әлбәттә иң нәрен сайлап алырга тырышабыз. Шәхсән мин инде 5 елга якын монда жюри әгъзасы булып та торам. Әлбәттә инде географиясы да бик киң. Төрле җирләрдән киләләр, чит илләрдән киләләр. Әлбәттә инде үзебезнең Татарстан, Башкортстан яшь җырчылары бик теләп катнашалар. Шуңа күрә бу инде безнең бик югары дәрәҗәдәге конкурс, Рәшит Вахапов конкурсы. Гомумән монда планка бик зур. Шын мәгънәсендә профессионализм көчле инде монда. Гран-при иясе 300 мең сумлык премия белән бүләкләнә. Фестивальнең төп оештыручылары Татарстанның мәдәният министрлыгы һәм әлеге дә баягы Рәшит Вахапов фонды. Бу конкурсның булуы, фестивальның булуы, беренчедән профессионал белем алучы консерваторияларда, вузларда, күллиятләрдә, музыка күллиятләрендә укучы
студентларга, укучыларга бик файдалы һәм бик кирәкле фестиваль дип әйтәсе килә. Чөнки монда беренчедән классик әсәрләр, җырларына, халык җырлары, җырларын җырлана бит инде. Менә бу яшь шул вакытта студент вакыттагы студентларга инде дөресен әйткәндә тавышларын күрсәтергә, үзләрен күрсәтергә һәм олы иҗат юлына басырга бик зур трамплин дип әйтик. Менә бүген миңа җырларга да туры килә бит әле. Кунак буларак чакыралар. Мин инде әлбәттә бик рәхмәтлемен. Яшь талантларны үстерү белән бергә өлкән буын җырчыларын да онытмыйлар. Менә бу бик мөһим әйбер. Чөнки менә аларның бик матур проектлары бар, халык җәүһәрләре. Бу монда җырчылар шул хәтле югары дәрәҗәдә башкару осталыгы бу җырчыларда. Ниндидер сәбәпләр аркасында алар инде профессиональ сәхнәгә чыкмый калганнар. Ләкин менә шушы проектта алар үзләренең бөтен булган талантларын халыкка күрсәтә алалар. Алар бик теләп йөриләр, бик яратып йөриләр. Һәм иң мөһиме халык көтеп ала, халык бик ярата. Чыннан да чын халыктан чыккан җәүһәрләр бит инде алар. Узган ел Татар дәүләт филармониясы бакчасында Рәшит Вахапов истәлегенә һәйкәл ачылды. Әлеге тантана вакытында Татарстанның халык шагыйре Разил Вәлиев булай дигән иде. Ул беренчеләрдән булып татар җыр сәнгатен югары дәрәҗәгә күтәргән сәнгатькәрләребезнең берсе. Аны зурлау, халык хәтерендә саклау бик мөһим. Татар халкын ислам дине, мәгърифәт, мәдәният һәм һичшиксез татар җыры моңы саклап килгән. Рәшит Вахаповны искә алсак, җырыбызда яшәр. Рәшит Вахаповның исеме, таланты онытылмый. Әйткәнебезчә, 2004 елдан башлап җырчы истәлегенә халыкара татар җыры фестивале уздырыла. 2007 елда Рәшит Вахапов исемендәге фонд булдырылды. 2008 елда Туган авылында җырчыга һәйкәл куелды. 2016 елда Кызыл Октябрь районының милли үзәге булган Ураз авылда ике бөек җырчы Рәшит Вахапов һәм Хайдарбегичев истәлегенә мемориаль комплекс ачылды. Казанның бер урамы Рәшит Вахапов исемен йөртә. Чын мәгънәсендә талантлы шәхесләрнең еллар узу белән исемнәре онытылмый. Киресенчә, халык хәтеренә тирәнрәк уйла бара. Шәхеснең бөеклеген чырлар сыный дип юкка гына әйтмәгәннәрдер. Халыкара җыр фестиваленең Рәшит Вахапов исеме белән аталуы җырчының исемен мәңгеләштерүдә зур роль уйнай. Вахапов фестивале шушы еллар эчендә милли мәдәниятнең иң мәшһүр брендларының берсенә әйләнде. Конкурсның таләпләре кырыс булуга карамастан, анда катнашырга теләүчеләрнең саны елдан-ел арта бара. Беренче бәйгегә барлыгы 33 гариза килгән булса, соңгы елларда аларның саны 100дән дә артып китә. Фестивальнең гала-концерты һәм лауреатлары белән танышуны дәвам итәбез. Үзбәкстан кунагы Глинки конкурсы лауреаты Акылбек Пиязов игътибар үзәгендә булды. Ул Үзбәк дәүләт консерваториясын тамамлап, бүгенге көндә Италиядә белем ала. Егетнең әтисе казах, әнисе каракалпак милләтеннән. Безнең белән әңгәмәне дә ул татар теленә бик охшаш дип каракалпак телендә кырды. Аңлаша алдык. Ассаламу алейкум. Менің атым Акылбек Пиязов. Мен Өзбекстан Республикасынан келдім. Һәм бүгінгі конкурс фестивалда катнашканыма жүдә куанычлымын. Себебі бүгінгі
конкурс бір басқаша болып өтіп отырыпты. Һәм бұл жерде мен хәттекі қарақалпақ қосықлары емес, өзбек қосықлары емес, татарша қосықлардан үш жерде айтатын боламын. Бұндан мен жүда қуаныштымын, себебі біздегі бәрше татар халықтары һәм өзбек халықтары сол татар қосықтарын жүда жақсы көреді. Соның үшін мен қазір қараурман қосығын үш жерде айтатын боламын. Мен ойлаймын, бұл Татарстандағы бәрше көрермендерге ұнаса керекті. Шунысы игътибарга лайык. Катнашырга теләүчеләр өчен нигезләмәдә үк Рәшит Ваһаповның репертуары белән бер рәттән башка бөек җырчыларыбыз һәм композиторларыбызның да иҗат җимешләре исемлеге тәкъдим ителгән. Бу да татар моңын саклап калу өчен бер адым түгелмени? Мен өзім тумышым белән Ульян өлкәсеннән, һәм инде Казанда менә 10 ел торам. Безнең якта бик яраталар татар җырларын, татар халык җырларын, конкурслар да үтә, концертлар да үтә. Безнең халык бик ярата татар җырын. Мин кичкенә чактан инде музыкаль мәктәпкә йөри башладым. Һәм инде анда безнең ансамбль бар иде. Мин шунда йөри башладым, җырлый башладым. Һәм инде менә кичкенә чактан ук инде минем хыялым иде Казанга килеп укырга, һәм инде менә җырчы булырга. Рәшит Ваһапов бәхетле шәхес. Аның иҗатын мәңгеләштерүче Рифат Фаттахов кебек продюсерларның булуы, Ваһапов фондының гөрләп эшләве, яшь буынның бүген дә иҗатын белүе белән бәхетле ул. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүген без Рәшит Ваһапов исемендәге халыкара татар җыры фестивале. Фестивальнең татар җыр сәнгатенә керткән өлеше һәм быелгы лауреатлары хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 телеканалында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чуваш челги бурчухне, тынже путмейді. Кодам умелись, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.